Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Арчада давыл, Балтачта от кешеләргә сикерә. Татарстан районнарында нинди күренешләр Сабан туйларының ямен алды? Айгөл Бәдретдинова күзәтүендә. Бір сезонда 2 зур җиңү. Все в положительном ключе. Удалось, наверное, за счет работы, прежде всего. Казанның Синтез ватерпол командасы ил чемпионы исеме булу белән бер рәттән Россия кубогын да яулады. Чемпион һәм кубок ияләре белән Илдар Сафиуллин да аралашып кайтты. Бүген бөтен дөнья донорлар көне. Беренчесендә һаман куркыта инде. Аннан барда җайланып китә. Нар үзеңә дә шап китә бирегән. Республикада күпме мактаулы донор исәпләнә. Тулырак Шулпан Касымова. Татарстанның 600-дән артык баласы Кара диңгезгә ялга китте. Бик теләп барамын да беренче тапкыр. Шуңа эмоциялар биектә. Лагерьларда куркынычсызлык таләпләре ничек тәэмин ителәчәк? Егет кызларны Руслан Хысыдинов та озатып кайтты. Соңгы тәүлектә Россиядә 13721 кеше коронавирус йоктырган. Алдагы көн белән чагыштырганда бу 1000 тирәсе кешегә кем. Шул ук вакытта илдә коронавирус белән хәл киеренке булып кала. Кайбер төбәкләр мини локдауннар кертергә мәҗбүр булган. Мәсәлән, Мәскәүдә иртәгәдән яңа чикләүләр. Бер атналык ял игълан ителде. Хезмәт хаклары саклана диләр. Төнлә кафе һәм рестораннар эше туктатыла. Зоопарклар, фудкортлар һәм уен бүлмәләре ябылачак. Җәмәгать транспортында, сәүдә үзәкләрендә һәм кафеларда битлек режимы саклану-сакланмауны контрольда тотуну көчәйтәчәкләр. Санкт-Петербург шулай ук мини-локдаун кертә. 17 июньнән төньяк башлада зур сәүдә үзәкләрендә фудкортлар һәм балалар бүлмәләре ябыла. Кинотеатр залларының яртысын гына тутырырга рөхсәт итәчәкләр. Төнлә ресторан һәм кафелар эшләмәячәк. Барлык масса күләм чараларга килүчеләр шул исәптән ачык һавада уздырылганнарында да битлектән булырга тиеш. Футбол буенча Европа чемпионатының фан зоналарында ризык сатмаячаклар. Татарстанда әлегә чикләүләрне катлыйландыру турында сүз бармый. Бездә соңгы тәүлектә тагын 30 кеше коронавирус йоктырган, 4 кешенең әлегә авырудан гомере өзелгән. Илнең баш санитар табибы Анна Попова уяулыкны югалтмаска саклык чараларын үтәргә чакырды. Любое послабление. Инфекциягә каршы тору өчен кирәкле барлык чараларда төгәл үтәлергә тиеш. Бу эшкә салкын карарга ярамый. Һәркем шуны аңласын иде. Бер сезонда 2 зур җиңү Казанның Синтез ватерпол командасы Россия кубогын яулады. Әле берничә көн элек кенә әлеге коллектив ил чемпионы булып танылган иде. Казан клубы үз тарихында 3нче мәртәбә Россия кубогына ия. Быел Синтез спортчылары аеруча уңышлы чыгыш ясады. Алар сезон дәвамында бер мәртәбә дә җиңелмәделәр. Казанга кубок алып кайтучы чемпионнар турында тулырак Илдар Сафиуллин. Төнге сәгать 2 булса да, Синтез спортчылары һәм җанатарлар өчен йоклап ятырчак түгел. Күзләрдә шатлык, кулда кубок балкый. Казан ватерполчылары Волгоградта Спартак командасын җиңеп, Россия кубогы белән бүләкләнде. Хәлиткеч ярыш үтә дә катлаулы кискен үтте. Җәрәхәтләнүләр дә бар. Хәтта Казанга кайтып җиткәч тә кайбер спортчыларның ярасыннан кан саркый. Батыр ярасыз булмый диләр бит. Имгәнүләр онытылыр, җиңү тарихка кереп калачак. Все в положительном ключе. Күңелдә шатлык хисләре бар, тик тырышлык нәтиҗәсендә җиңү яуладык. Көн саен ныклап әзерләнгәнгә рекорд куюга ирештек. Бу күрсәткечне тагын да яхшырту мөмкин түгел. Алдагы сезонда кабатларга гына мөмкин. Синтез бу сезонда Россия чемпионатында бер уенда да оттырмады. Казанлылар илнең ватерпол спорты тарихында шундый рекорд куйган бердән-бер коллектив. Максатчан көндәш Спартакка каршы узган очрашуда да безнекеләр рәттән 2 уенда җиңеп чыкты. Ощущение, конечно. Әлегә күңелдә бераз аңлаешсыз хисләр. Җиңү яуланды. Кулда Россия кубогы, бу алтын дубль дигән сүз. Марат Закиров җитәкчелегендәге Казан ватерполчылары беренче тапкыр Россия кубогын 2005 елда яулады. Ул чакта клуб президенты Ирек Зиннуров иде. 2010 елда Синтез тагын кубокка ия булды. Һәм менә 11 ел узгач Россия кубогы тагын Казанга кайтты. Благодарю всех ребят, все руководство. Барлык спортчыларга җитәкчелеккә хөрмәтемне белдерәсем килә. Без бик шат, бераз арытты әлбәттә. Безне шулай зурлап каршы алганнар өчен барысына да рәхмәт әйтәсем килә. Сезон катлаулы да нәтиҗәле дә булды. Синтез үз тарихында 3нче тапкыр алтын медальләр яулады. Бер атналык команданы Россия чемпионы булу уңайыннан Кремльдә хөрмәтләгәннәр иде. Бу бөтен коллективның уста эш нәтиҗәсе диде президент ул чакта. Монда уенчыларның, тренерларның җитәкчелекнең Су полосы федерациясенең өлеше зур.
Вы на протяжении всего сезона показывали стабильный высокий уровень мастерства. Хәзер команданың көтеп алынган яллары башлана, аннан соң кабат ярышлар. Синтез клубы үз алдына тагын да зур максат куя. Европа дәрәҗәсендә уңышка ирешү. Илдар Сафиуллин, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә республикада яшенле яңгырлар, көчле җил булуы көтелә. Табигатьнең мондый көйсезлеге узган елларда да булачак уңышка зыян салды. Сабан туйларының да ямен алды. Кайбер районнарда хәтта буз яуган иде. Җил шундый көчле була ки, районнарыбызда түбәләрне очыра, сабан туй мәйданчындагы корылмаларын да аудара. Гадәттәш хәлләр килеп чыккан районнарда булды. Балтачта бер ат майдан биләмәләреннән чыгарга теләп, арбасы белән кешеләр өстенә менә, Бөгелмәдә исә чабышкы ат арбасын җимереп хуҗасыннан качкан. Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Арча районындагы сабан туй күренеше бу күңел ачар урынга бәйрәмгә җыелган халык качар урын эзли. Өстән яңгыр, боз ява, җил шундый көчле була ки, сабан туе өчен әзерләнгән корылмаларны як-якка очыра. Менә шундый боз кисәкләр яуган. Бу видеоны чистайдан ерак түгел чырып алганнар сыерлар тиздән суга баткан юл кырыенда күлләр барлыкка килгән. Урамда итерсеңлә кыш. Автомобиль йөртүчеләргә юлда туктап торырга туры килә ди шаһитләр. Шундый ук хәл Аксубай якларында да булган. Анда яңгыр Васильевка авылына зур сыян сала. Менә әле генә шушы авыл уртасыннан чыгып киттем. Бакчаларда бәрәңге сабаклары гына басып тора. Көзге менә сентябрь айында инде алыр вакыт җиткәнлеге сабаклар кебек, сабактан калган яфрак калмаган. Һәм шул тирәдәге басуларга да зыян килгән. Менә бер тәүлеккә якын вакыт узды, анда һаман күлләр, юл кырыйларында күлләр. Урманды, Сит ярыклы, Савгач авылларын су баса, вазгыять иртә белән генә тотыклана дип хәбәр иттеләр безгә Урманды авыл җирлегендә. Көчле җил Балтачның Кенәбәш авылы мәдәният йорты түбәсенә дә зыян китергән. Район үзәгендәге бәйрәмдә исә башка күңелсез хәл, сабан туй ямен ала. Мәйдан уртасыннан узып баручы җигүле ат дулап китеп, арбасы белән бергә кешеләр өстенә сикергән. Халык куркуыннан сикереп тора, кемдер качып өлгерә, кемдер юк. 15 яшьлек бала җиңелчә тән җәрәхәтләр алган, аңа шыгыш ярдәм чакырталар. 2005 елгы яшүсмер зыян күргән, аны Балтач үзәк хастаханәсенә җиңелчә тән җәрәхәтләре белән китерәләр. Барлык тиешле тикшерүләрне уздырганнан соң баланы өенә кайтарып җибәрәләр. Аны хастаханәгә салып дәвалау кирәк булмый. Атның тамагы тук, җайдагы аек иде, хайванның үзен шулай тотуы гаҗәп хәл диләр районда. Моңа кадәр дә әлеге ат сабан туйларында катнашкан булган, үзен агрессив тотмаган, бәлки ул мәйдандагы көчле тавышлардан курыккандыр ди халык. Тик әлеге фаразны район хакимиятендә кире кактылар. Атлар кергән вакытта без инде тавыш операторлары белән тавышны кысабыз. Ул тавыш бөтен көченә дә эшләми. Курыкса ат обычно буйлап китә, ул аппаратурадан кушкан булса үзәккә киткән булыр. Бу бит инде ат тыңламый, атның нәрсә булганын икән әйтеп булмый. Безнең инде атта булган ат шул, аяк, ат ашаган, тамагы тук. Күңелсез хәл Бөгелмә ипподромында да килеп чыга. Чабышларда катнашкан ат арбасын җимереп хуҗасыннан кача. Ипподромны берничә кат әйләнеп узгач кына аны туктата алганнар. Айгөл Бәдретдинова, Дилмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Үткән елларда Татарстан укучылары Кара диңгезгә җәйге ялга китте. Тимер юл вокзалыннан көньяк лагерьларына 700 баланы озаттылар. Алар арасында 175-нче гимназиясе укучылары да бар. Малай кызлар белән бергә юлга мөгаллимнәр, психолог һәм табиблар да кузгалды. Укучыларны озатучылар арасында хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов та бар иде. Уку елын яхшы билгеләргә генә тәмамлаган Исламия Халикова шатлыклы планнар кора. Яңа дуслар белән танышачакмын, Кара диңгездә кыйначакмын ди ул. Бүген бик теләп барамын да беренче тапкыр. Шуңа эмоциялар биектә. Без хаватыржын караган идек, нинди көннәр булырга тиеш дип. Кояш бүгенге шикелле. Шатлыклы сәфәргә кузгалыр алдыннан күпләр истәлеккә селфи төшеп калырга ашыга. 700-дән артык бала өчен юлга кузгалыр алдыннан күңел ачу программасы оештырылган. Һәр кемнең дә күңеле күтәренке. Попрыгали на месте. Раз, два, три. Отлично, ножку. Хорошо отдохнуть, да, вот позагорать. Малай һәм кызлар Краснодар краеның Витязево, Приазовец һәм Глобус лагерьларында ял итәчәк. Беренчеләрдән булып ялга төрле олимпиадаларда җиңүчеләр, тәрбиягә алынган балалар һәм 175-нче гимназия укучылары китте. Әлеге уку йортыннан бу җайда Кара диңгез буендагы лагерьларда барлыгы 600 бала ял итәчәк. Әлегә 200-дән артыгы китте. Ата-аналар сабыйларын изге теләк белән озатып кала. Медицинские документы собрать. Медицина белешмәләре җыюда да ярдәм иттеләр. Барысы да тиз булды. Рәхмәт яусын. Кызым Аллага шөкер бик тәртипле, бик тыйнак.
лагерьда да үзен шулай тотыр дип уйлыйм. 175 гимназия укучыларына ялга юлламаны Россия Кызыл Хош хәйрия оешмасы аша җыелган акчаларга алганнар. Бик күп акча җыелды. Кирше бик тырышты. И шу менә 86 миллион җыйган акчалар бетнесе матур гына итеп бу балаларга да ярдәм итеп бирә. Балаларның ялы имин узсын өчен саклык чаралары көчәйтелә. Психологлар да һәрчак ярдәмгә әзер булачак. Лагерьда бөтен чаралар эшләнгән. Чөнки менә шушы хәвеф-хәтәрдән соң безнең бик президентның да бөтен кешенең дә игътибары шуңа бирелгән. Шуңа күрә бөтен педагоглар да әзер. Мәктәп лагерьдагы сотрудниклар контингент аларда барысы да әзер. Без бүген балаларны Кара диңгез буена озатабыз. Аларның ялы күңел һәм файдалы үтсен. Балалардан апага кадәр 48 сәгать барачага укучыларның ялы якынча 20 көнгә кадәр дәвам итәчәк. Руслан Судинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген бөтен дөнья донорлар көне. Хәзер Татарстанда 33 мең мактаулы донор яши, иң яшенә 26. Әлеге көн уңайыннан бер атна элек Россиядә "Оставайся донором" дип аталган марафон үтте. Аңа Татарстанда кушылган иде. Һәрбер районда теләгән кеше кан бирә алды. Башка вакытта да республика кан бирү үзәгенә көн саен 100дән артык кеше килә. Ярдәмгә әзер донорларның күп булуы 175-нче гимназиядәге фаҗига вакытында да ачыкланды. Бу көнне кан бирергә 1000дән артык кеше килгән. Чулпан Касымова дәвам итә. Илмир Фәттахов кан бирергә бүген 7нче тапкыр килгән. Студент вакыттан бирле йөрим. Бу саваплы эшне алга таба да дәвам итәргә тели. Беренчесендә һаман куркыта инде. Аннан барда җайланып китә. Аннан үзеңә дә шап китә бирегә. Шул шарга күрә хәкиләмен. Бирегә беренче тапкыр килүчеләр дә бар. Тәҗрибәләре булган кешеләр дә шактый. Барысының да теләге бер кешеләр тормышын саклап калу. Беренче мәртәбә биреп карадым да, миңа ничектер җиңел булып киткән шикелле булып китте организмга. Шуннан соң уже мин здоров образ алып барам инде бәрәт. Ишми тартмыйм. Кирәк кешеләргә булышасы килә инде. Кан кирәк кешеләргә. Кешеләргә ярдәм итәрсең. Көн саен 100гә якын кеше килә. Молодецлар. Яшьләр бик күп киләләр. Яшьләр бик почетный донорлар күп. Бөтенесе кешегә ярдәм итәргә генә торалар. Я уже 60 раз давал кровь. Евгений Кузнецов мактаулы донор исеменә лаек булу өчен документлар тапшырган. 60нчы тапкыр кан бирә. Үзе янгын сүндерүче булып эшли. Сәламәт тормыш алып барам ди. Нам пришли на работу. Безнең эшкә табиблар килеп кан бирүнең файдасы турында сөйләде. Мин кызыксындым һәм шул вакытта беренче тапкыр донор булдым. Инде 12 ел кешеләргә ярдәм итәм. Республиканың кан бирү үзәгенең гомуми базасында кан бирүче 600 мең кеше исәпләнә. Шуның 33 меңе мактаулы донорлар. Үз гомерендә 180 литрга якын кан биргән шундый донорлар бар. Һәм Россия күләмендә карасак, иң яшь мактаулы Россияның доноры безнең Татарстанда аңар 26 яшь. Ул Казанда яши. Менә шулар белән без гырланабыз. Донорларны волонтерлар каршы ала. Аларга кан бирүнең файдасы турында сөйлиләр, бүләкләр тапшыралар. Фаяз Мөхәммәтҗанов Казан дәүләт медицина университетының педиатрлар әзерләү факультетында укый. 2 тапкыр айына киләбез монда. Мин үзем дә табиб булырга җыенам инде. Һәм бу акцияләрне даими оештырып торабыз. Мин кешегә булышырга тырышам, үземә опыт җыям. Хәзер Татарстанда кан запасы җитәрлек күләмдә ди табиблар. Шулай да донор булырга теләүчеләрне көтеп калалар. Елына республика кан бирү үзәгендә 52-54 тоннага якын кан запасы әзерләнә. Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Яшьтәмени Хикмәт киләсе сюжет геройлары тормышны яратулары белән аерылып тора. Икесе дә 90-ны узган, әле җир җимертеп йөриләр, Ходай биргән гомерләрен хәрәкәттә уздырырга җыйналар. Моның өчен вакцина да ясатканнар. Хәзер курыкмыйча кеше янына чыгабыз диләр. Татарстанда 65 яшьтән өлкән 140 меңнән артык кеше коронавируска каршы прививка ясаткан. Табиблар аларга уңайлы булсын өчен уколны өйләренә дә килеп кадый. Прилично, не торчит. 92 яшьлек Валентина Молостова саф һава сулап керергә җыена. Көн саен шулай аякларымны яздырам ди. Урамга чыга, кибеткә һәм хастаханәгә дә үзе бара. Вакцина ясаткач курыкмыйча йөри ул. Моңа кадәр коронавирус белән авырмаган. Танышларым вирусны авыр кичерделәр ди. Валентина Молостова прививканы апрель аенда ясаткан. Очень хорошо себя чувствовала. Мин прививкадан соң үземне яхшы хис иттем. Хәтта сырхаханәдән кайтканда трамвайга утырмыйча җәяүләп атладым. Коронавирус эләктереп авырып ятасым килми. Гомәр Вәлиәхмәтовка 95 яшь. Ул да прививканы апрель аенда ясаткан. Яшисе килде. Это болезнь очень коварный. Вырастеткәндә бик усал. Гомәр ага актив тормыш алып барырга тырыша, урамга да чыгам ди. Бүтән яңалыкларны белеп тора. Телевизор карыйм, компьютер белән шөгыльләнәм, шахмат уйныйм.
Компьютерда. Гомәр Вәли Әхмәтов Бөек Ватан сугышы ветераны фронтка 1943 елда китә. Анда Курск дугасы сугышларында Белоруссияны азат итүдә катнаша, яраланып госпитальдә ята. Тырышлыгы һәм белемгә омтылуы аны Казан дәүләт университетының физика-математика факультетына алып килә. 30 ел медицина җиһазлары ясаучы оешмада инженер, соңыннан җитәкче булып эшли. Хәзер лаеклы ялда. Республикада 60 яшьтән өлкәннәргә вакцина ясатуга аерым игътибар бирелә. Аларның вирус йоктыру куркынычы зуррак, авыруны катлаулы кичерәләр. Шуңа өлкәннәргә теләсәләр прививканы өйләренә дә килеп ясыйлар. Ә нинди вакцина кадатырга икәнлеген сәламәтлекләренә карап табиб хәл итә. Гөлназ Мирхәлилова, Шулпан Касыймова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан мөгаллимнәре киләчәк укытучысы дип аталган Россия конкурсында җиңү яулады. Анда бөтен илдән 39 мең мөгаллим көч сынаша. Беренче этапта Татарстанны 6 мең укытучы тәкъдим иткән, финалга шуларның 6-сы үтә. Санкт-Петербург шәһәрендә узган ярышларда 100 команда катнашты. Татарстанның җиңү яулаган беренче командасы Иннополисныкы, аның мөгаллимнәренә информатика, география һәм рус теленә бер дәрескә берләштерергә туры килгән. Конкурсның барлык сынауларын уңышлы узалар. Бөгелмәнең 2нче лицей укытучылары да әлеге конкурс лидерлары, алар мавыктыргыч дәресләре белән Санкт-Петербург укучыларының гына түгел, жюринең күңелендә яулый. Кабан күле буендагы тал янында татар теле дәресләре Казан үзәгендә шундый үзенчәлекле укулар үтә. Теләге булган һәркем биргә килеп, татарча сөйләм күнекмәләрен камилләштерә ала. Табигатьтәге дәресләрне һәр пәнҗешәмбе кичке сәгать 7-дә оештыралар. Бу эшне башлап йөрүчеләр сөйләм клубы әгъзалары. Кабан күле буендагы татар теле дәресләренә ничек язылырга һәм аларга нигездә кемнәр йөри? Киләсе сюжет шул хакта. Марат, мин программист булып эшлим. Бу Марат Шаймардановның дәрестә 2нче тапкыр катнашуы, белемен арттырып, татарча китаплар укырга хыяллана ул. Аралашу кирәк ди. Сезне укыдым, сезне кем белән сөйләшергә белмим. Сөйләшергә кирәк практика, бераз гына. Татар сөйләм клубы турында Альбина Османова дүз кызыннан ишетеп килгән, үзе ул балалар белән шөгыльләнә. Шуңа тел белү комачау итмәс иде ди. Күпме телне беләсең, шул кадәр кешегенең хөрмәтенә лаек дип әйтәләр бит. Шуңа күрә менә күп телләрне белергә кирәк дип уйлыйм. Әмма дә ләкин туган телеңне иң беренчедән белергә кирәк. Чөнки ул синең җаныңа рәхәтлек бирә. Оештыручылар дәресләрне һәрвакыт яңаша, кызыклы форматта уздыра. Әсәрләр укыйбыз. Кайсы вакытны уеннар, хәтта безнең лекция, экскурсия форматларында уза. Һәрбер дәресне ничектер кызыклы итеп эшлисе килә безгә. Яңа сүзләр өйрәнү өчен бүген укучылар татарчалаштырган крокодил уенын уйнады. Катнашучылар ишарәләр ярдәмендә нинди сүз икәнен аңларга тиеш. Дәресләргә кунакларны да чакыралар. Алар арасында театр артистлары, танылган режиссерлар бар. Без телне өйрәнгәндә тел генә түгел, без ул илнең культурасын да өйрәнәбез. Сөйләм клубының географиясе дә киң. Дәресләргә татарстанлылар гына түгел, башка төбәкләрдә яшәүчеләр дә кушыла. Мәскәүдән, Башкириядән, Чувашиядән һәм Оренбургтан килгәннәре бар. Бер тапкыр без онлайн очрашу оештырган идек, һәм анда Төркиядән дә кунаклар бар иде. Элегрәк Эльвира Камалетдинова Санкт-Петербургта яшәгән булса, хәзер Казанга күчеп кайткан. Тел аша татар мәдәниятен өйрәнәсем килә ди. Татар музыкасын аңларга, яхшылап татар культураны аңларга. Дәресләргә теләгән һәркем кушыла ала. Очрашулар һәр пәнҗешәмбе кичке сәгать 7-дә Кабан күле буендагы тал янында узачак. Катнашу бушлай. Дәресләргә алдан язылу өчен сөйләм клубының Инстаграмдагы аккаунтына хәбәр итәргә кирәк. Динәксам Динвалия Сабиров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ни өчен автомәктәпләр укыту сыйфаты өчен түгел, бәя күтәрүдә ярыша. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казанда спорт командалары өчен биеп көч биреп торучы төркемнәр фестивале үтте. Биюче кызлар илнең 6 шәһәреннән җыелган: Мәскәү, Екатеринбург, Түбән Новгород, Ижау, Казан һәм Түбән Камадан. Жюрига махсус кунак фигуралы шоу буенча 2014 елга Олимпия чемпионы Аделина Сотникова чакырылган иде. Мондый фестиваль Казанда беренче тапкыр үтә. Спортчыларга көч биреп торучыларны нинди юнәлешләр буенча бәяләделәр һәм беренчелекне кайсы төркемнәр яулады. Бу хакта Шулпан Касыймова. Ялтыравыклы кулчалар, кыска итәк һәм әлбәттә инде яхшы кәеф. Әлеге кызлар спорт командаларының бизәге. Алар ярышлар вакытында спортчыларга көч биреп тора, үзләренең биюләре белән уенны җанландыра. Фанаты чувствуют нас, и мы готовы их поддержать.
Фестивальга хоккей, футбол һәм баскетбол командаларының көч биреп торучы кызлары җыелды. Биредә Россиянең 7 командасы көч сынаша. Бу әле тәҗрибә уртаклашу мәйданыда. Мы решили приехать в Казань, чтобы поделиться опытом. Без Казанга тәҗрибә уртаклашырга килдек. Мондагы кызларның ничек эшләгәннәрен карыйсыбыз килә. Бу фестиваль Казанда беренче тапкыр үтә. Ул көч биреп торган биюче кызларның эшенә игътибарны арттыру һәм аларның үзләрен дә яңа җиңүләргә илһамландыру өчен уздырыла. Аларны 3 юнәлеш буенча бәялиләр. Будет оцениваться хореография. Монда кызларның бию осталыгы, сыгылмаллыгы имиджда бәяләнә. Барлык чыгышта бәйрәм рухы тудырырга тиеш. Татарстаннан 3 команда катнаша: Акбарс, Нефтехим хоккей клублары һәм Уникс баскетбол командасы биючеләре. От этого мероприятия мы ожидаем только положительных эмоций. Фестивальнең махсус кунагы буларак фигурлы шоу буенча Олимпия чемпионы Аделина Сотникова чакырылган иде. Ул да кызларга үз бәясен бирде. Минемчә, мондый чараларны уздыру бик кирәк. Кызлар беренче урынны яулар өчен аеруча күп көч куя, яңа алымнар өйрәнәләр. Бу аларга алга таба эшләү өчен этәргеч булып тора. Турнирда беренче урынны Мәскәүнең Динамо, икенче урынны Казанның Акбарс һәм өченче урынны Екатеринбургның Автомобилист хоккей клубы көч биреп торучылар яулады. Казан баскетбол клубының биюче кызлары 4нче урында. Җиңүчеләргә медаль һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Шулпан Касымова, Сиринә Сахапова, Владимир Ларионов, Яңа гасыр каналы. Илнең иң чыдам спортчылары бу елларда Әлмәткә җыелды, анда триатлон ярышлары узды. Тимерман сериясе шул рәвешле җәйге сезонын ача. Катнашучыларга барлыгы 26 чакрым араны узарга кирәк иде. Башта йөзүп, аннан велосипедта һәм соңыннан йөгереп. Илнең төрле шәһәрләреннән 350дән артык спортчы үз көчен сынап карады. Финиш сызыгына беренче булып килүчеләрне Филүзә Хәмидуллина каршы алды. Старт сызыгында бер юлы 350 спортчы. Башта аларга 750 метр араны йөзүп узарга кирәк, аннан 20 чакрым велосипедта үтәргә һәм соңыннан 5 чакрым йөгерергә. Мондый сынауларны иң көчлеләр генә уза ала. Әлфис Ибраһимов Казан егете, 15 яшемнән йөгерәм ди ул. Бүгенге дистанцияны ул команда белән бергә узачак. Берсе йөзә, икенчесе инде велосипедта, мин инде йөгерәм. Каждый год инде беренче, икенче, өченче урыннар гына алабыз. Вот хәзер претендуем на беренче урынга, но пока идет отставание. Башка соревнованида бер үзем катнашканым. Хәзер командада. Авыр булмады, көн сайын шигырьләнсәң. Командаларны күзәтергә тренерлар да килгән. Тренер буенча мин результатларны карыйм, малайларны карыйм, участникларны карыйм и на заметку беру. Профессионал спортчылар белән бергә бүген хәвескәрләр дә ярыша. Татьяна Кожевникова туристлык фермасы хезмәткәре. 45 яшендә генә ныклап спорт белән шөгыльләнә башлаган. Я участвовал в прошлом году первый раз на всех этапах, а сейчас на первом плавании отлично. Узган ел барлык этапларда да катнашкан идем. Бу ел йөзүдә генә. Көн бик матур, су да җылы. Искәндәр Хадиев финишка беренче булып килде. Ул да команда составында чыгыш ясаган. Җиңел атлетика белән 13 яшьтән шөгыльләнәм ди. 5 чакрым араны 15 минутта йөгереп узган. Беренче тапкыр йөгерәм мондый форматта. Но миңа ошады барсылайбат. Конечно, погода бер якка җил нык тауга таба. А икенче якка, конечно, җил аркага рахат йөгергән. Мәскәү, Санкт-Петербург, Волгоград, Оренбург, Красноярск ярышларга бөтен илдән спортчылар җыелган. Альметский триатлон мы проводим, получается, 4-й раз 2018. Әлмәт триатлонын без инде 4нче тапкыр уздырабыз. 2018 елдан бирле. Катнашучылар елдан ел арта, чөнки безне таныйлар, беләләр. Әлмәт триатлон өчен уңайлы шәһәр. Маршрут бик яхшы киләнгән. Иң чыдамнарга медальләр һәм кубоклар, әмма биредә җиңелүчеләр юк. Чөнки мондый ярышларда катнашып, ихтыяр көчеңне сынау, үзе үк җиңү. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Казань-Оргсинтез – инновационное предприятие с единой системой учета предложений. Мы автоматизировали процесс ремонта оборудования, а персонал работает с помощью взрывозащищенных смартфонов. Противопожарные установки на предприятии разработаны под химическое производство. Современная система видеонаблюдения контролирует все помещения и фиксирует передвижение транспорта. На предприятии внедрены внутренний и внешний электронный документооборот и архив. Казань-Оргсинтез – инновации для людей. Что значит жить лучше? Верить в свое дело и в своих людей. И знать, что все твои идеи поддержат. В Акбарсбанке бесплатный расчетный счет без визита в офис и бизнес-карта с бесплатным полугодовым обслуживанием. С нами легко развиваться и расти, внедряя новые успешные идеи. Акбарсбанк.
Живите лучше. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Видеть все краски жизни. В клинике «Глазная хирургия» Расческов. Мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Скидка 50% на прием флеболога с УЗИ обеих ног. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. Фармленд, что надо. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 320101 и на Чуйкова 54Б. Пойшандыр доллар 30 сум турайды. Биткоин 2 сум ярым. Біз йоқлап отырдық. Хәзер үкінәбіз. Йоқламағыз. Мөмкинлегегезне тотыгыз. Акбарс домнан фатирларны 2,55% ипотека белән сатып алыгыз. Данила Мастер. Распродажа выставки. 202 38 32. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы, иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектиреп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июнь ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгы чөнки квартирлар 15-тән азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 556 59. Торак комплексның сайты jkunicum.ru. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртән яңгыр явып үтәчәк. Республикабызның кайбер районнарында яшен вакытында көчле җил көтелә. Иртәнге сәгатьләрдә томан булуы мөмкин, урыны белән яңгыр, боз явуы ихтимал. Урыны белән температура 32 градуска менә, төньяк чыгышта көндез 24 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста көндез яңгыр явачак, яңгыр вакытында җил көчәя. Алда көннәрдә антициклон тәэсире көчле була ди фаразлы синоптиклар. Төньяк Көнбатыш, Арча, Кукмара, Балташта көн аязучан болытлы булачак, кайбер районнарда яңгыр явуы көтелә. Көньяк Көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән дә көндез дә җилле һәм яңгырлы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелә. Көн җылы булачак. Урамда һава шартлары нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, һәр көнебез бәрәкәтле һәм имин үтсен иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Благир эш дару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук су сызы эчәргә кирәк. Благир тимәләре авызда эри. Благир сиропы балаларга да 1 яшьтән үк аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благир эшнең сихәте тәүлек буена җитә. Сез бу сырның операциясында юкка чыгарга мөмкин булуын беләсезме? Оксана Кузина умыртка боганасын давылау буенча операциясыз технология авторы. Бу хакта сөйләргә яратмыйлар, әмма бу сырның операциясыз да юкка чыгуы мөмкин. Доктор Ост умыртка боганасына бу проблема белән көрәшергә һәм өр-яңадан эшли башларга яхшы шартлар тудыра. Бу сыр хроник авырулар, шикле хәрәкәтләр эзсез югалырга мөмкин. Бернинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Ост. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда һава шартлары уңай саклана, явым-төшемнәр көтелми, 27 градуска кадәр җылы, көньяктан талгын җил. Атмосфера басымы трекемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 65%, җирнең магнит кара тыныч. Санчи Кытай медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи озын гомер һәм сәламәтлек чыганагы. 20 һәм 21 июнь көннәрендә Фармленд даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.